Утхатын инде татар хатын. Нәрсә хочу, шуны говорю. Жир яздырасым килә. Астагфирулла. Вот это вопрос. Яраткан кешем бер җиргә дә җибәрмәй, контроль бөтен җирдә. Бүген без таралышабыз. Дус табылмаячак хәзер бу программадан соң ирдә булмаячак. Айгөл, мин шуңа күрә блогерлар арасында иң хәерчесе. Айдар абый, карасаң, мин сине яратам. Мин сиңа гашыкмын. Сәлем достар, минем исемем Айгөл Борханова һәм сез Келде китте шоу тапшыруының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бездә бүген кунакта дусларым, моторларым дип сезнең белән рәхәтләнеп мотор итеп исәнләшүче блогер Татар Бузовасы Эльвира хан, сәлем. Исәнмесез? Дусларым, моторларым. Эльвира хан, татар теленә мәхәббәт уятучы блогер. Үз эшен җаны тәне белән ярата. Гаиләсе иң зур терәге, үтә дә зәвыклы. Укчы йолдызлыгында туган. Ничек хәлләрең? Яхшы, Айгөл. Шушы чәчәкләрне сиңа Уфадан бик зур сәлам белән бүләк итәсем килә. Сиңа мотор. Мотор чәчкәләр. Дуслар, миңа беренче тапкыр монда чәчәкләр бүләк ителәр. Рәхмәт, бик зур рәхмәт, шуңкар. Сиңа бик зур рәхмәт чакырганың өчен. Эльвира, безгә яңалыкларың турында сөйлә, бүгенге көндә нәрсәләр белән яшисең? Блогер кешесенең яңалык көндә инде ул күбәйеп кенә тора. Сразу не расскажешь дигәндәй. Ну, хәзер активно үземнең социаль челтәрләрне алып барам. Гаиләм белән килдек бит инде кунакка, Казанны карарга иде. Бик матур, мин гашыкмын просто Казан кешеләренә, үзенә Казан бигрәк матур. Әлеге алда җир яздырасым килә, например, Әйе, шулай дип чыккан иде. Бузова җырлай башлаган. Мин бит татар Бузовасы булгаштым. Җыр җырларга кирәк хәзер. Әйе. Монда сиңа инде әзрәк тәкъдимнәр килдеме соң? Менә шундый тегендә җыр бар дип. Күп язалар, кстати, менә композиторлар, шигырь язучылар. Пока менә сойлап алмадым, минем охота прям, знаешь, прям хитяра, чтобы прям... Әлбәттә. Әйе, шундый прям кайнар, матур бренди трек, потому что мен бит инде җырчы түгел, вокалом удивить, как говорится, не получится дигәндәй. Шуңа күрә надо каким-нибудь таким битом современным. Шоу эшләргә Әйе. Әйе. Ярый. Яңа җырсыннан көтеп калабыз. Без синең белән шундый матур нотада күчәбез. Кагыйдәләргә. Айда. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, дустыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа мотор итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Менә шундый хәлләр, шундый кагыйдәләр әзермесең? Әзер. Киттек алайса Конечно, башлыйбыз. монда матур кызлар белән ничек әзер булмаска. Карагыз әле, без синең белән дөрестән дә иң яни бүген. Берсе ак, берсе кара, бигрәк матурлар. Үзебез татар кызлары инде, топчик. Әйе, дөрес әйтә дөрес. Шуңа күрә без синең белән шундый рәхәтләнеп үзебезне мактап куйдык та күчәбез беренче сорауга. Ярамаграмда синең ничә хайлайтсың бар икән? Синең җавап вариантларың экранда 23, 24, 25 яки 26 микән? Астагфирулла, вот это вопрос. Вот это вопрос. Так, 23, 26. Әйе, 24 яки 25. Так, айдагыз санап карыйк. Әйдә. Так, highlights мы, вы, косметология, путешествие. Так, тагы нәрсәкәй? Чәчләр турында. Ой, йортсын унтып бетергәнмен, Айгөл. Хәзер миңа наказание булачак инде. Так, тагы нәрсә икән? 23 булсын, ладно. Алабыз, беренче җавапны 23 дигән җавапны алабыз һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк шо, 26 хайлайтс бар икән, күрәсең, рәхәтленеп, күп иттереп хайлайтслар эшләгәнсең. Сәхрә монда 26 штука астагым. Әйе, шуңа күрә без синең белән рәхәтләнеп күчәбез дөреслеккә яки гамәлгә. Беренче булып нәрсә сөйлисең? Дөреслекме, гамәлме?
Ну, булсан инде дөрөслек. Дөрөслектән башлыйм. Айда, Статистика буенча, һәрберсе дөрөслектән башлый. Блогыңны бик текә, бик бәреп әйтә торган итеп алып барасың әйме. Башыннан ук шулай идеме? Бу беренче сорау булыр. Һәм инде икенчесе, туганнарың, якыннарың әлеге синең блогыңны алып баруыңа, һәм менә шундый теге бәреп әйтә торган итеп алып баруыңа ничек карыйлар? Минем блог 4 ел инде хәзер алып барам мин аны. И баштан олай түгел иде, конечно же. Баштанрак бит инде һәрбер кеше куркыбрак, ничектер башлый, уялыбрак теге. Белмисең бит инде нәрсә төшерергә, нинди нишаны үзеңә алырга. Шуңа күрә мин башлаганда икенче төрле форматта иде минем видеороликлар. Аннары инде мин бу кышны, менә получается 23 елда бер сторис чыгардым. Беләсез инде, ул легендар видеоны күп кеше белә инде. Грустить итеп ятмагыз, биегез дигәндә инде җиңелрәк итеп әйтсәң. И резко популяр булды ул видео минем, и мин уже шул форматны сайладым да, и аңладым, что шул формат миңа килешеп тора. Ниндидер куатлы сүзләр даже минем авыздан чыгып чыккан, ничектер миңа гармонично булып тора. Шуңа күрә менә соңгы ел, менә получается шундый форматка күчтем. Үзеңнең нишаңны дөрестән дә сөйләп алдың да, синеке икәнен аңладың, әйме? Әйе, туганнарың, якыннарың ничек карый? Беренче вакытта бәлки каты бәрелгәндер. Олай түгел дөресен генә әйткәндә, потому что минем әни гел мине поддерживать итә, минем якны гел ала, ирем тоже бик кысылмый, бүтән туганнар белән без бик нык оралашмыйбыз, шуңа күрә алар тоже кысылмыйлар. Шуңа күрә андый преградалар булмады минем, Аллага шөкер. Үзем теләгәнчә алып барам, нәрсә хочу, шуны говорю, как говорится. В этом плане свобода. Мында мине тагын сорауларым да калмады. Барысын рәхәтләнеп сөйләп бетердең. Әмма блогка без тагын кайтырбыз. Әлегә күчик икенче сорауга. Синең яңа образларыңда килеп чыга башлады бит инде, әмма әни образы бар. Менә шул әни образы турында сөйләшеп китәсем килә. Минем иң яраткан образы. Дөресен эсләп вот признаться. Менә шул әни образы белән төшкән видеоларда нинди төстәге ашъяулык яки сөлге син кулланмадың икән? Кулланмадым. Юк, булмады. Менә андый төстәге сөлге яки ашъяулык булмады. Синең җавап вариантларың: шәмәхә, ачык сары, ачык алсу яки ак. Ачык сары. Ачык сарыны сөйләбез. Ая. Сөйләдек һәм дөрес җавапны күрсәтәбез. Юк, ачык сары бар иде бит. Бар что ли? Әйе, ачык алсу юк иде. Үземнең достымаларымны даже не знаю. Опять миңа хәзер. Нәрсә сөйләбез? Айда булсын гамәл. Булсын гамәл, сөйләдек гамәлне сиңа хәзер рәхәтләнеп бер гамәл бирәм минеме? Нәрсә булыр икән ул? Куркытасың инде мине хәзер. Куркытам әлбәттә, минем эшем шул. Әйдә иреңә шалтыратыйк. Айда, только ул урысча гына сөйләшә. Сөйләшсен инде, ярар, без аңа гафу итәрбез моны. Иреңә шалтыратып, мин отпуска бер атнага үзем генә китәм. Баланы сиңа калдырам дип әйтергә һәм аның реакциясын без тыңлаячакбыз. Мин куркам. Ничек дип әйтергә җавап Таралышабыз, бүген без таралышабыз. Мине хәзер бәреп салачаклар. Җаным матурым. Ничек син аңа ничек иттереп әйтәсең? Нинди матур сүзләр белән әйтәсең? Безнең аның белән бар шундый беркемдә белмәгән сүзләр. Мин аны бима дип йөртәм. Бима? Әйе, башта ул любимый иде, аннан любима, аннан бимага әйләнде. Бер кеше дә аңламый аны. Нигә соң ул бима дип сорыйлар кайберләр. Мин аны бима димен, ул да мине карчакта бима дип йөртә. Матурым, кояшым, андыйларны ул яратмый, нишләптер там зайкаларны, шундыйларны яратмый, котыра башлый. Шуңа күрә бимага более-менее или Искәндәр димен мин аңа. Телефонда вообще мой бок дип язылган. О, менә бит, әлбәттә, әлбәттә. Ой, дигәбез. Аллакай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Громкий связь, да, дип әйтмәскә? Юк, әйтмә. Полный игнор. Алло, любимый, привет. Слушай, я вот знаешь, что хочу сказать тебе, подумала, да, я же давно хочу в Дагестан поехать. И я, короче, решила поехать на неделю одна. Без ребенка, без тебя. Ладно? Почему это ты? И почему это именно сейчас?
Ну вот сейчас с девчонками поговорили, что-то вот Алинка ездила же в Дагестан, и Моктаб жиберде, вот прям рассказала, так знаешь, и я говорю, все, я, наверное, поеду, все-таки поеду, ладно? Выгорание. У меня выгорание просто... Дима, давай приедешь, поговорим. Ты хочешь отдыхать неделю? Ну, это перебор же вообще. Ну, давай хотя бы 3 дня. Не, давай дома приедешь, поговорим, да? Мама. Яры, ладно, давай, пока. Улым, привет, скоро приду я, давай, пока. Мына шундай минем яраткан кишим, bir жерге да жибермей, контроль бүтін жерде. Мына, күрдігіз өзігіз. Абьюз, татарский абьюз турында рилс шығардым. Мына ышанмаған кішілер бар еді ме? Мына, сізге доказательство. Әйе. Сенің ярамаграмманда шуның кадәр күп шешек бәйләмнәре. Әйме? Онда фотографиялар миллион шешек бәйләме белән. Ничә пост бар икән шешек бәйләмнәре белән? Вот рахмат. Күзгә карап жылмайып, Айгөл. Менә шундый мин. Ого! 151, 152, 153, 154. Ничә пост бар икән? Аллакайым ярдәмләреңнән ташлама. Белмим. Әлеге букетларны барысында синең ирең белән киттеме? Әллә монда башка мөнәсәбәтләрдән дә килгән букетлар бар идеме? Ну, бүтән кешеләр дә, минем дусларым тоже бүләк итәләр. Мин чәчкә яратам, үзем дә бүләк итәргә яратам. Бүген сиздең инде. Хатын-кызга бүләк иткәндә бигрәк тә матурлай бит. Шундый мәхәббәт. Күптер, наверное. Ну, күбесен ирем инде. Ул мине шундый прям йөреп, ухаживать итеп, үзенеке итте инде. 154 инде, белмим, хәзер күбрәген сайлыйм, куркам. Әлбәттә, шулай булсын, әйме? Алдык җавапны һәм дөресен күрсәтәбез. Аха, былай иттера кашын. Юк. Бу передача 151. Переоценила дигәндәй. Дөрестлек булсын. Дәреслек булсын. Син әйттең, 4 ел буе инде блогер. Мин дип әйме, 4 ел буе шул менә әлеге тормышыңа син үзеңә юл саласың. Һәм инде популярлык белән синең тормышың ничек үзгәрде? Үзгәрмәде дип утыра алмыйм инде. Гынаха булыр, алакайым әгел көндә рәхмәт белән уянам, йокларга ятам, үзгәрде. Әлбәттә үзгәрде инде. Кешеләр тортыла, урамда исемләшәләр, килеп фотога төшәләр, мен бер кашан да юк дигәнем юк. Минем өчен ул прям менә мин горурланам. Гел матур кешеләр, менә минем язылышуларым әйтәсем килә, барысы да матур, ачык, шундый яхшы кешеләр. Мин кайбер чакта җылаплар да алам. Менә шокларым ката, уйлыйм, минем кешеләр микән бу дип, менә прям уйлыйм шулай, прям восхищаюсь һәрбер кеше белән. Кремлер, естественно, тоже үзгәрде, медийность инде, узнаваемость, күбрәк кешеләр, связи, знакомства новые дигәндә инде, менә синең белән бүген таныштык. Зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, бүтән команда белән танышып чыктым, барысы да шундый яхшы, матур кешеләр. Зур рәхмәт. Ничек шатланмаска инде, менә шундый яңа кешеләр тормышыңа кергәч, шатланам, конечно, үзгәрде, яхшылыкка үзгәрде. Аллаһка шөкер. Без моңа бик шат. Инде менә җиңел яклары һәм кыен яклары бар микән? Авыр яклары. Җиңел ягы нәрсәдә һәм авыр ягы нәрсәдә? Ну, зарланмыйм. Күп хейт та юк, Аллаһка шөкер, теге ничектер авыр диялме. Мин яратып эшләгән эш булгач, менә син мине аңларсың. Яратып эшләгәч, сиңа ничектер җиңел, мин видеолар төшергә яратам үземне. Менә гафу итегез, яртысы татарча, яртысы урысча каушагач, мин әз генә телемне оныта башлыйм. Менә Инстаграмда миңа ничектер җайлар син бит үзең белән теге төшерәсең. Уялмыйсың, шуңа күрә әйтерләр инде татарский телнең амбассадоры утырамында дип. Шуңа күрә авырлыгын бик сизмим дигәндәй. Хейтерлар бер 4-5 кеше бардыр инде анда. Причем карыйлар алар, менә карыйлар, үзләре сугып салалар, шунда мине әрлиләр, үзләре карыйлар.
кызыктыр инде. Әйтәләр бит, хейтер это самый теге зур фанат. Шуңа күрә авырлыкларын бик алай сизмим, рәхәтләнеп төшерәм, кешеләремне яратам, язылучыларымны язылучы диергә дә миңа менә беләсеңме, авыр дусларым диясем киләгер. Матурларым, дусларым. Матурларым, дусларым, Хания Фәрхинең җыры менә дусларым минем иң яраткан җырым. Гел мин язылучыларымны күз алдыма китерәм. Менә ишеткәндә шул җырны, шул хәтле мин яратам үземнең кешеләремне. Шуңа күрә бик зур рәхмәт сезгә, что сез минем белән, минем йөрәгемә ул нык балдамай. Прям зур рәхмәт. Шул блокка тагын бер сорауны кертеп җибәрәсем килә минем. Бер подкастта син сөйләдең, бу рус подкасты булды. Инде безнең татар подкастында да, татар интервьюсында да сөйләп җибәр инде. Рекламаның кыйммәте кыйммәт дидең. Кыйммәт. Әйе. Бәясе кыйммәт дидең. Ничегрәк икән? Диапазон әйтсәң була. Ну, сторислар, ничә мең соң ул? 30-мы, 50-ме? Вот количествосыннан тора бит инде барыбер, там условиялар бит инде разные. Но без налогларны түлибез. Әйтеп куяк шуны. Әйтеп куяк, потому что күп кешенең бит кайбер кеше бит сонырга ярата кешенең акчасын. Шуңа күрә без налогларны да түлибез, все законно дигәндәй. Все рәхәтләнеп, эшлибез, все нормально, бөтенесе дә законга каралган, закон белән каралган. Айгүл, мин шуңа күрә блогерлар арасында иң хәерчесе, дуслар. Иң хәерчесе. Чөнки мин үземнең язылучыларымның менә довериясын подрывать итмәс өчен бик күп итеп алмыйм. Әйе. Шуңа күрә квартиралар, машиналар алынмаган әле. Беренче кыйммәтем минем татар культурасын, татар телен ничектер менә продвигать итәргә. Беләсезме, инде минем хыялым бар, менә что мин татарка дип, менә чтобы это было как бренд, чтобы это было модно дигәндәй, чтобы кызлар уялмадылар. Менә күбесе киләләр минем белән исәнләшергә, танышырга. Мин уялам диләр, менә татарча сөйләшергә уялам, синең күк матур итеп сөйләшә белмим диләр. Менә хәзер караучылар күрерсез, мин дә ул хәтле матур итеп сөйләшмим, каушаганда особенно, шуңа күрә уялмагыз, татарча сөйләшергә ул бик матур. Әлбәттә, башларга кирәк, башларга. Аннары соң үзе китә ул, үз юлы белән барачак. Инде иң кыйммәт рекламаң нинди булды икән? Wallah, мин менә истә калдырмыйм инде ул андай әйберләрне. Детектор лжи булгандыр инде ул, наверное. Чөнки анда бит инде шундый. Анда сиңа түләп сине чакырдылар, әйме? Анда бит инде без реклама буенча очраштык Рафис белән. Яхшы шундый җегет, ошады ул миңа. Шул проект булгандыр, чөнки анда шундый җылатып бетерделәр, анда мине шундый прям сораулары авырые, там балалар турында менә шул. Шуңа күрә испытание булгач шул булгандыр. Рәхмәт бик зур. Менә шундый рәхәтләнеп, ихлас күңелеңнән җавап бирдең. Минем сорауларым әйме барысына да. Күчәбез килә сорауга? Айда. TikTok социаль челтәрендә язылучылар саны күпме икән? Ничәү икән? Синең җавап вариантларың. Син аны хәтерлисеңме икән, гомумән? Мин бит TikTokта юк. Бар син анда? Бармы мен TikTokта? Минем элекке страничкада 60 ничә иде. Менә ансын мин беләм. Аннан блокка нишләптер салдылар. Ну давай булсын да, если старая страничка, мин уйлаганым ана в блоке дип. Булсын 69 да 500 булсын. 69 ярым булсын, әйме? Или тукта, или 59 да 500 микән. Ну булсын 69 да 500. Алдык әлеге җавапны. Берәрсе булса да буламы инде дөрес. Дөресен күрсәтәбез? 69 ярым. Менә сораган идем. Худайымнан ярдәм сораган идем, күрдегезме? Сразу ярдәм итте. И Аллам рәхмәт. Менә ул синең аккаунты. Кая карыйм әле? Бу минем иске аккаунт. Әллә кая киттем? Бу минем иске аккаунт, әйе, анда минем миллион просмотрлары ие. Кирип карарга кирәк. Әйе, бәлки аны. Менә син булмасаң белмәсең. Әйе, күрәсең, шунда рәхәт килергә. Ярый, син рәхәтләнеп дөрес дип җавап бирдең. Без күчәбез килә сорауга. Бернинди дөреслеккә яки гамәл дә кылмыйбыз инде. Булды, рәхмәт бик зур. Хәзер инде күчек Ярамаграмга. Ярамаграмдагы аккаунтың кайсы айда теркәлгән икән? Яхдай. Җавап вариантларың. Март, апрель, май, июнь. Беренче постында искә төшереп булмас хәзер. Ой, алакаем. Былай гына сөйлим инде ярар. Булсын ди. Март. Март булсын.
Март. Наверное, марттыр әйе. Аха, бәлки 8 март беренер. Шешкелер булса, март булгандыр инде. Булсын инде март, зинхар. Алабыз жауапны һәм дөресен күрсәтәбез. Юк, шул җаным июнь. Мин монда 8 мартлар белән бәйләргә тырыштым. Ол да әле, ул мине карагыз әле, алдап, юлдап, алып кирип китте кайда. Менә шундый хәйләкәр шул мин. Күчәбез дөреслеккә кәгамәлгә. Нәрсә сөйләбез? Дөреслекме гамәлме? Гамәл булсын. Без синең белән хәзер блогерлыктан янәдән еракка китмибез һәм төшерәбез синең белән Reels. О, монсы киң җайлысы. Рахмәт. Без әзер. Музыка. Әйе. Сразу начинаем хлопать? Әйе. I'm gonna love you until you hate me, and I'm gonna show you what's really crazy. You should have known better. Let's mess with me. Блогерлар белән мин кызы шуның кадәр рәхәт төшерергә видеолар, чөнки сез инде профессионал, сез аны яратып эшлисез һәм инде барлык эше трекле моментларында, кичкенә моментларында белеп бетерәсез. Ярый, тагын бер соравым булар, менә илһам синнән киткәндә яки выгорание дип әйтәбез бит инде, булгалый. Менә соңгысы кайчан булды һәм ул выгораниедән ничек чыгасың син? Соңгысы менә якын гына булды, 1-2 атна үткәндер, наверное. Мин тырышам подружкаларым белән, дусларым белән очрашырга, аралашырга, кайдадыр барып утырып там шәйләр эчеп, чәкчекләр ашап, мунчага барырга. Мунчаны мин бик яратам, салкын суларга сикерәм, мин шундый козакларга басам. Шундый хатын мин, ут хатын инде, татар хатын. Менә илһамны эзлим, шулай итеп наполняться итәм, ял итәргә тырышам, гаиләм белән вакыт үткәрергә, балам белән вакыт үткәрергә, ашарга пешерергә, бәлешләр салырга, кыстыбыйлар, шунда менә ашарга пешергәндә тоже бит мозг отдыхает, итәсең, ял итәсең. Шулай инде, ну менә була китә кайбер чакта, арыйсың, нәрсә төшерим микән дип, кайбер чакта атналар буена уйлыйсың, кешеләр артыннан карап йөрисең, наблюдать итеп ничектер инде кызык тема табырга, и күбесе подписчикларым нык ярдәм итә миңа. Мин нык рәхмәтлемен үземнең подписчикларыма. Гел менә хатлар көненә 500-1000 хатлар язырга могут. Барсына да тырышам җавап бирергә, чөнки мин аларны яратам. Алар үзләрен ялгыз итеп тоймасыннар өчен, связь чтобы булсын өчен, мин алар миңа ниндер хатлар язганда тоже мин вдохновляться итәм. Шундый кызык ситуацияларын язалар бит инде. И мин гел опросник чыгарам. Языгыз миңа кызык сорауларыгызны, кызык темаларыгызны дип. Менә подписчикларым, язылучыларым гел язган темага менә гел залетать итә минем видео. Шуңа күрә мин гел ярдәм сорыйм язылучыларымнан. Алар миңа ярдәм итәләр, тоже менә бирәләр миңа вдохновение. Әйе, әлбәттә. Димәк, менә бу сораулар бит инде алар дөресен дә гомердән, тормыштан алынган сораулар һәм инде тормыштан алынган проблемалар булырга мөмкин һәм аларга якын булгачына. Ирләр турында язалар, носкиларын ташлаган тегесе монсы дип. Безрәфтә утыра ярты сәгать дип, менә шундый кызык темалар. Жизненный темалар. Бөтен кешегә якын темалар. Булса, шуңа күрә алар әлбәттә инде синең очып китәләр ракеталар белән космоска. Рәхмәт, бик зур синең белән рәхәтләнеп төшердек, яшьтә алдык. Күчәбез киләсе сорауга. Әлеге сорау, киләсе сорау, минем иң яраткан сорауларымның берсе. Әйдәле. Син үзеңне татар Ольга Бузова дип әйтәсең, әйме? Менә сине беренче тапкыр бу бит Ольга Бузова дип кайчан әйткәннәр икән? TikTok'тан башланды ансы. Әйе. Кайчан икән? 18 ел барысында 25 ноябрь, 26 ноябрь, 27 ноябрь яки 28 ноябрь микән? Кайчан булды икән бу? Бигрәк инде сорауларыгыз авыр. Ансы куям беләм инде мин вот әзерләнгәнсең син. Әйе, барысын да казып чыгардым. Айгуль, конечно, молодец. Кул чабам сиңа. Юрий, прям Юрий. Опять-таки наугад булып чыга инде монсы тагын. Әйе, кыек атып, туры тидерерсең дә бәлки. Интуициям минем яхшы дип уйлаган мин. Бүгенге көнгә кадәр. Юк икән ул минем вообще да.
Ну болсын инде мына ноябрь күп булгач, ноябрь инде значит 18 ноябрь, 18 ел, ая. Күнүгүнө. Ну болсын 26 ноябрь болсын ярар. Алдық 26 ноябрьні. Һәм дұрыс жауабын көрсетеміз. Бір күнге генә. Мин үрәндем инде миңа хәзер. Сораулар белән хәзер. Хәзер рәхәтләнәбез синең белән. Кулларыңны булай иттереп куй инде. Кулларны күчәбез дөреслеккә гамәлгә. Эльвира, хәзер нәрсә сөйлибез дөреслекме гамәл? Так, дөреслекне мин сойлаям, бит икенче тапкырайм. Сөйләй аласың әлбәттә. Булсын дөреслек тогда. Булсын дөреслек. Нормально мы безнең кыяфәт. Бик шәпбез вообще богинялар. Без татарлар потому что. Әлбәттә. Мин сиңа хәзер блогерларның исемлеген укыячакмын һәм сиңа әлеге блогерларны 1дән 5кә кадәр бәйләргә кирәк булачак. Мин күбесен белмимдер инде. Беләсең, ул син аларга барысында язылгансың. Барысы синекләр мин карап чыктым, тикшереп чыктым һәм булар барысы да татар блогерлары 5 иң югары да? 5 иң югары һәм 1 иң түбәне була инде. Әзермесең? Әзер, әйдә. Киттек, мен сиңа укып карыйм. Аляска. 5. Ләкин 5-не тагын бер кулланырга ярамый. Рәхмәт, бик зур. Моны шулай дип сразу әйтергә кирәк иде миңа. Менә Айгөл, менә шулдай килер алдында белегез ярамы? Белеп калыгыз. Белеп калыгыз кем икән. Аляска пока әлегә 5 булды. Булды инде хәзер әйттем бит инде. Булды инде, әйе. Рамиз Галиметдинов. Бу дневник татарина. Ну, дурт булсын инде хәзер. Юратам мин аны. Шундый кызык ул. Динара Хатлукум. Ну, хәзер түбән төшәбез инде. Ну, син алмаштыра аласың. Мәсәлән, әгәр дә сиңа Дина шыйрак икән, Аляскадан кала, мәсәлән, ну, Динәгә әйдә 5-не куйык дип әйтә аласың. Дина гафу ит инде, 3 булсын инде, ярый. Ярый. Камила Бибишева. 2 булсын, ярый. Һәм Жәл түгеләнсен. Һәм соңгысы. Зарина Сулкаева. Кем әле ул? Бегәйме? Кем әле ул? Ул җырчы, аның үзенең кибете бар. Зарина! Миңардансың, дус табылмайышақ, хәзер бұл программадансың, ирдә булмайышақ. Ой, Аллам, күлдірдің. Зарина, гафу ит, біз сенің білән дуслар, шуңа күрә бір булайын сиңа, гафу ит, жаныкайым. Аның кәштімінде Аның магазинындағы кәштім білән отырам бит. Менә шундай дуслар. Менә мин шундай тышкан. Кем әле ул? Уф, Аллам, Зарина, гафу ит. Зинхар мине, пожалуйста, минем дислексия. Бәйләдек. Ничек әле? Рассеянный склероз. Бөтен диагнозны куеп утырабыз безгә. Үз-үземә диагноз куйдым. Үзебезгә. Кызык булмады бу ничектер? Кызык булды инде. Менә монда хәзер бүтән кешеләрнең күзләре шор булды миңа калса ничек инде Зарина менә. Я в блоке булачакмын хәзер, всё. Кара спискә киләчәкне карап барырга кирәк булачак. Нәрсә булачак синең блогында, имеш шуңа күрә язылыгыз. Бәлки анда яңа яңалыклар да булыр. Кемдер сиңа бер скандал чыгарып яздырды. Алай булмасын инде. Мин шаярып әйтәм, гомумән булмасын. Дислексия дидең. Моны ничек аңладың синдә бар икән? Мин бутыйм исемләрне, менә особенно урыс исемләрен, допустим, Станиславлар, Константин, мин вообще аермайм аларны. Мин элек уйлайдырым, что это норма, аннары мин уже аңладым, что это диагноз, потому что миңа куйдылар ул диагнозны. Мин хәрефләрне, сонарны бутыйм, мәсәлән, 69-ны 96 дип, менә авокадоны акавада дип, менә шулай теге бәләкәй баласыман. Ул акасы менә бар шундый диагноз, дислексия, и миңа зур текстларны укырга ауыр, то есть мен зур текстны, когда меня скидывать итәләр, миңа ул просто теге кара нисыман, мин аңлай алмыйм. Шуңа мин китапларны тыңлыйм.
күбесе чөнки миңа китапны укыр өчен бер страничкасын бер 10 тапкыр укырга кирәк аңлар өчен. Менә шундый ни. Ә син врачларга барып, докторларга барып күрендеңме? Ул это теге аны лечить итеп булмай, ул менә гомерлеккә калачак. Шуңа күрә уялам инде мин менә кеше белән танышканда исемен онытырга магу, менә Зарина кем ул икән дип утырам бит әле, подружкамны танымаенча. Но мен уже үрәндем, теге, как говорится, азгына юлларны менә мин не могу запомнить. Гел карта белән йөрим инде мин теге сонтайрак кешесеман. Үрәндем инде мин үземә. Кешеләрне гел предупреждать итеп куям үземнең особенность бар икән. Син әлегә үзең әйтмәшең инде, моңа син ияләшкәнсең, син белән яшәшсең инде. Дуслар, әгәр дә сездә дә андый нәрсәләр булса, врачларга мөрәҗәгать итәргез. Сезнең белән все нормально. Барысы да әйбәт, әлбәттә. Без синең белән хәтта блогерларны бәяләдек. Әйеме 5тән 1гә кадәр скандаллар булмас дип өметләнеп калабыз да, күчәбез киләсе торга. Заринаның алмаштырасы калган, әйме, 5ле куясы калган аңа. Төшерегез әле. Бетте инде, бетте. Үкенәм, гафу итегез, Зарина, 5ле сиңа куям, яңадан все переснимаем. Шундый матур исемеңнең мәгънәсе нинди икән? Мәгънәсе беләм бигамин. Ну-ка, әйтегез әле. Саклаучы, ихлас күңелле, ирекле яки юл күрсәтүче. Ихлас күңелле. Сайладык һәм дөресен күрсәтәбез. Менә безгә саклаучы дип бирә. Әйе. Мин караган. Саклаучы, яклаучы дип бирә. Ну справедливость дисәң бит инде саклаучы шуны. Карале. Минем сиңа бер уеным бар. Әйдә мин сөйләм монысын да. Без синең белән хәзер бер уен уйнашакбыз. Бу инде дөреслеккә дә бара, гамәлгә дә барачак. Һәм сиңа 10 сорауым булачак һәм аңа кыска гына итеп җавап бирергә кирәк булачак сиңа. Бу безнең яңа сәхифәбез булыр. Беренче балачак крашың кем иде? Ой, мин узык уйлаячакмын хәзер кем иде икән? Айдар Галимов инде. О, дөрестән дә. Айдар Галимов ярый. Айдар абый. Карасаң, мин сине яратам. Мин сиңа гашыкмын. Хатыны гафу итегез. Искәндәр кулакларына Искәндәр карамаячак, мин аңа күрсәтмәйм. Хәйләкәр. Ярый, нинди сәер усул белән акча эшләгәнең бар? О, странный. Я делала... Мин балаларның слепокларын ясыйдым. Бәбиләрнең кулларының гипстан. Шундый матур странный занятие. Шуны карыйм. Бер еллап ясаганмындыр, наверное. Өченчесе, кайсы эш әйберне, гамәлне син һаман эшлисең? Вообще, көн сайын нәрсә эшлисең? Көн сайын видеолар төшерәм. Ушарга пешерәм. Дөнья тазартам. Менә, дигәйбәт яра. Домохозяйка. Подписчикларым белән общаться итәм. Эшлим инде. Монда бишәү булды, киттек. Иң соңгы тапкыр кемне һәм ничек ялганладың? Иремне? Түгел. Баламнадыр, наверное. Ниндер ризыкны, начар ризык дип бер балына әйткәнмендер инде. Но ансы начар бирмим, ашамыйбыз дигәнмендер. Шундый мин частенько алдашам шулай итеп. Хәзерге балалар баллының ошый күп. Дөрес. Шуңа күрә баламнадыр инде. Ярар, Или үземне. Мин уңган дип үземне алдашканмындыр, наверное. Татарча матур сөйләшәм дип уйлаганмындыр. Тоже үземне алдашканмын. Бу көнгә кадәр уйлаган матур сөйләшәм дип. Но юк, дуслар. Телевизор чыкмады. Хәзер бу программаны мин карамаячакмын, уялачакмын. Ләкин сез кринж. Яшүсмер чагыңда эшләгән иң радикаль әйбер ул? Өйдән киткәнем булмады. Былай итмим, тегеләй итмим дигән булмады. Әни урнаштырган уку битердем мин красный дипломлар белән, хәтта эшләмәдем бер кашан да үземнең. Юристмы син, әйме? Юк, мен инженер-проектировщик. Инженер-проектировщик. Әни бирде, мин битердем. Хәтта тоже могла бит инде әйтергә, укымыйм, ошамый дип юк. Башны иеп резалашып инде бичарасыман. Искә төшерәлмим. Димәк юк, ярый. Йокыга китә алмасаң, ни эшлисең? Социаль шелтерләрдә утырам инде, отвечать итәм үземнең язылышларым. Күзләр йомыла башлаганчы, Мин дә шулай итәм. Син кеше яратмаган,
үз итмәгән нинди нәрсәне яратасың? Менә ул кешеләргә ошамый, ләкин сиңа ошый, сине яратасың. Мен кодакка басам. Кодакка Салкын суга сикерем. Күп кеше бит яратмый. Ого. Менә мен таптым. Мен кодакка басканым. Угли как була? Күмер. Күмер, кайнар күмер өстендә йөрим мин шундый Абба. хатын. Әйе, мин яратам. Син үзең шулай чылтырасыңмы? Тауларга менем. Тауга менеп кодакка баскан бар. Мин басып торган бар. 2 яшьнән бергә имеш? Әйе, шундыйрак хатын мин. Салкын суда, инзарда менә анда плюс 4 градус микән аның су, салкын менә шишмә су. Бар бит? Шунда су керәм мин. Мин вообще андый нәрсәләрне яратмыйм. Мен яратам. Мин әле диңгезгә дә керәм, менә 30 минут мин керәм диңгезгә, чөнки миңа салкын аның суы булырга мөмкин. Мен, кстати, ошыйм гел. Менә теге өйдә оек башлар киеп йөрим мин. И шуңа мин наоборот менә теге салкыннан курыккач, закаливаться итәм инде. Менә теге барам үземнең курыккан әйбергә барам. Менә, дөрес әйе. Нинди сәер нәрсәдән куркасың? Парашюттан менә сикерергә, тарзанка, ну шундый. Экстремаль менә горкалар бар бит, американский горки, куркам, андый әйберләрдән вообще куркам. Һәм соңгысы, телефон кенәгәңдәге иң танылган кеше. Айдар Галимов. Галимов. Шулай менә номеры бармыни? Бар. Айда шылтыратабыз. Айдар абыйга. Юк, инде якын шаярың менә. Мне кажется, трубкасын алмаячак ул. Эльвира, нәрсә инде тагын? Юк, можем попробовать шылтыратып сәлам әйтергә. Ну, ачуланса, белмим. Вдруг ачуланыр. Айда шылтыратып, без килдек шуга да чакырырбыз. Я Ходай, ярдәмләреңнән ташлама. Раббым. Айдар абыйга шылтыратабыз хәзер. Сугып салып әрләсә, чыгармагыз бу видеоны. Алыр микән трубкасын? Может, ул бер җирдә выступать итеп йөридер. Кем белсен. Беләбез инде. Абонент не отвечает. Гафу итегез. Булмады. Енді шылтыратмасқа гафу итегез, яма. Не, хәләрегез ничек? Аты сезгә шылтыратырга да куркып торам мин. Рәхмәт бик зур. Сиңа Карале, шуңкы рәхәт утырдык синең белән. Әмма безнең тапшырыбыз ахырына килеп җитте. Синең белән көлештек тә, серләштек тә. Һәм минем сиңа бер матур гына кичкенә генә бүләгем бар. О, рәхмәт. Менә шундый бер кәнәфи. Ул шундый алсу төстә. Трон? Сиңа, әйе, сиңа. Без синең белән матур итеп кәнәфиләргә утырып әңгәмәләр алып бардык, сөйләштек, әйме? Һәм инде бу матур кәнәфигә карап, безнең тапшырыбызны искә алырсың дигән теләктә калабыз. Сервантка, матур җиргә куячакмын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур сиңа килүең өчен, инде вакыт табып килүең өчен, Уфадан безгә килүең өчен. Сиңа бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен, командага бик зур рәхмәт, караучыларга, тамашачыларга зур рәхмәт. Мин бик шатмын сезнең передачада. Тагын чакырыгыз, яме? Әлбәттә. Подтяну татарский язык тагын еще күбрәк тә, и матур итеп сөйләшеп килермен. Ярый, көтеп калабыз. Дуслар, сез безнең Шаян ТВ социаль челтәрләренә язылыгыз, безгә комментарийлар языгыз һәм әлбәттә лайклар куегыз. Без барысын күреп барабыз. Ә безгә бүген рәхәт кеше, ут кеше, матур кеше, шибәр кеше, шуның кадәр менә безнеке дигән кеше Эльвира хан килде һәм китте. Сау булыгыз, хуш-хуш.